أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең шиксез нигъмәтләре белән һәр көнебездә, һәр сәгатебездә безне нигъмәтләндереп, байытып торучы, гыйбадәтебезгә, табынуыбызга лаеклы булган бердән-бер илаһыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә барча мактау хәметләребез булса иде. Динебез ислам кануннарын безгә өйрәтеп калдырган, бөтен тормышы белән, бөтен гамәлләре белән безгә иң күркәм, иң хәерле үрнәкне күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәдкә Аллаһ Раббыбызның сәламы һәм салаваты булса иде. Хөрмәтле мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, һәр барчабызга Аллаһ Тәгаләнең сәламнары, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Һәр барчабыздан Аллаһ Раббыбыз кабул әйләсә иде. Шушы атна дәврендәге иң хәерле көн булган җомга көнендә кылган изгелекләребез кабул булынып, Раббыбыз Аллаһка тагы да ныграк якынаюга бер сәбәп булса иде. Мөхтәрәм хөрмәтле кардәшләрем, һәр барчабызны, иң беренче үземне һәм сезне чакырамын тәкъвалыкка. Аллаһ Раббыбыз каршында тәкъва булып яшәргә. Аллаһ Раббыбызның кушкан әмерләренә буйсынып, тыйганнарыннан тыелып яшәргә. Аллаһ Раббыбызның безгә рәхмәт буларак җибәргән китабы Коръәни Кәримне хөрмәтләп, шушы Коръәни Кәримдә язылган кагыйдәләргә буйсынып яшәргә. Һәр барчабызны чакырам, Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга тәкъвада булып яшәргә насип әйләсә иде. Амин. Раббыбыз Аллаһның рәхмәте гаҗәеп дәрәҗәдә киң. Тормышыбызның һәр бер мизгеле, һәр бер минуты шушы Раббыбыз Аллаһның рәхмәте белән генә уза. Кешеләр дә, хайваннар да, кошлар да, кечкенә бөҗәкләр дә, бөтен тереклек, бөтен мәхлукатлар җир өстендә Раббыбызның рәхмәте, Раббыбызның мәрхәмәте белән генә тормыш итәләр. Күктән яуган яңгыр да, кышларын яуган кар да, кара җир астыннан шелтерәп бәреп чыга торган саф чишмә сулары да, шушы туфрактан үсеп чыккан үсемлекләр дә, сулаган һавабыз, тирә-як табигатьнең гүзәллеге, матурлыгы, төрле табигый байлыклар, тау асларындамы ул, диңгез океан төпләрендәме ул, инҗе мәрҗәннәрме, алтын көмешләрме, булар барысы да Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән бөтен кешелеккә бирелгән нигъмәтләр. Һәм бу нигъмәтләрне Раббыбызның рәхмәте белән иман ияләре дә һәм имансыз булган кешеләр дә кулланып яшиләр. Бакара сүрәсенең 143-нче аятында Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Инналлаһа бин-наси ларауфур рахим" диде. Дөрестлектә Аллаһ бөтен кешеләргә карата шәфкатьле һәм рәхимле диде. Мәрхәмәтле, рәхимле, шәфкатьле диде. Һәм инде шулай ук Әл-Ан'ам сүрәсенең 54-нче аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Катаба раббукум ала нафсихи рахмати". Раббыгыз, сезнең Раббыгыз үзенә мәрхәмәтле булуны билгеләде ди. Мәрхәмәтле булуны язды, билгеләде, һәм ул Раббыгыз бөтен мәхлукатларына, бөтен кешеләргә, бөтен тереклеккә карата мәрхәмәтле, шәфкатьле һәм рәхимле. Шуннан да җәмәгать, бөтен кешеләр, җир өстендә яшәгән
безгә хәтле яшәгән буыннар, безнең заманда яшәүчеләр, бездән соң киләчәк буыннар, бөтен кеше, мөселманмы ул, мөселман түгелме, бөтенебез ашыйбыз, бөтенебез эчәбез, бөтенебез һавасын сулыйбыз, сәламәтлек белән шушы дөньялыктагы эшләребезне алып барабыз, табигатьтәге байлыкларны да бөтенебез кулланып яшибез, һәм бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән генә. Аллаһ Раббыбыз һәрбер кешегә үзенең рәхмәтен биреп тора, һәм бу Аллаһ Раббыбызның ни дәрәҗәдә мәрхәмәтле, ни дәрәҗәдә рәхимле зат икәнен әлбәттә күрсәтә. Әмма җәмәгать без беләбез, әлхәмдүлилләһ шөкер, Аллаһ Раббыбыз иман ияләренә генә бирелә торган аның айрым бер рәхмәте дә бар. Аллаһ Раббыбызның бары тик мөселманнарга, бары тик ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип иман китереп, Раббысының ризалыгына өметләнеп, тырышып гомер итүче, гамәлләр кылучы, гыйбадәтен бер Аллаһка гына багышлаучы кешеләргә Аллаһ Раббыбызның айрым рәхмәте дә бар, һәм ул рәхмәт күпкә зуррактыр әйе. Һәм шушы рәхмәте белән Раббыбыз Аллаһ иман ияләрен айрым бер йомшаклык белән, айрым бер ярату белән һәр вакыт тәрбияләп тора. Әл-Әграф сүрәсенең 56-нчы аятында Раббыбыз әйтте: «Инна рахматаллаһи қарибум минал мухсинин» диде. Дөреслектә Аллаһның рәхмәте изгелек кылучыларга диде. Хәерле эшләр, яхшы эшләр кылучыларга якын диде. Якын Аллаһ Тәгаләнең бар айрым бер рәхмәте, ул якын, ул бирелә фақат изгелек кылучыларга, фақат иман ияләренә генә. Шушы икенче инде айрым кешеләргә генә, айрым шәхсән инде мөселманнарга гына бирелә торган Раббыбызның рәхмәтләреннән, ул да булса гамәл гыйбадәтләр өчен күпләгән әҗр саваплар, гөнаһларның кичерелүе, күңелләребезнең сәҗдә рукухта тынычлануы, айрыша кыямәт көнендә шушы рәхмәтне иман ияләре сизәчәк, һәм һәрберебезгә шушы Раббыбызның рәхмәтенә ирешергә насип булсын. Кыямәт көнендәге куркыныч вакытта, авыр хәлләр булганда иман ияләре сөенәчәк, гөнаһларының сөртелүен күреп, рәхмәт күләгәсендә булып сөенәчәкләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфәгатенә ирешкәннән соң сөенәчәкләр, Сират күперен узган вакытта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булачак, сөенә-сөенә җәннәт ишекләрен ачып, шушы мәңгелек бәхеткә атлап кергән вакытта һәрбер иман иясе Аллаһның рәхмәте белән сөенәчәк. Һәм җәмәгать менә шушы нигъмәтләр, бу дөньялыкта изгелекләреңнең кабул булуы, бу дөньялыкта гөнаһларыңның кичерелүе, хак юлдан бару, туры юлдан бару һәм башка шушы нигъмәтләр һәм инде ахирәттә булачак. Бу дөньяны калдырып киткәннән соң, каберләребезгә кирип яткач була торган нигъмәтләр, менә шушы нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән иман ияләренә генә насип әйләде. Һәм һәрберебезгә шушы нигъмәтләргә ирешергә насип булса иде. Амин. Мөхтәрәм җәмәгать кардәшләрем, инде менә шушы әйткәнемчә Аллаһ Раббыбызның айрым бер рәхмәте иман ияләренә, мөселманнарга килсен өчен, менә шушы рәхмәткә ирешер өчен без әлбәттә тырышырга тиешбез. Без әлбәттә үзебезнең тормышыбызны хәерле рәвештә алып барырга тиешбез. Һәм Раббыбызның безгә рәхмәт буларак җибәрелгән китабы Коръәни Кәрим безгә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең шушы рәхмәтенә, иман ияләренә генә биреләчәк рәхмәтенә ирешү юлларын безгә өйрәтә. Коръәни Кәрим, шуңа күрә дә ул безнең өчен иң кадерле китап. Шуңа күрә дә ул безнең өчен иң зур нигъмәт, иң зур байлык, иң зур мөгъҗиза. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең рәхмәте белән шушы бүләкне биргән. Һәм менә шушы Раббыбызның рәхмәтенә, иман ияләренә генә тиешле рәхмәтенә ирешү өчен беренче юлы Коръәни Кәрим өйрәтә.
ул да булса шушы изге китабыбызны укып, аны ишеткән вакытта аны тыңлау, сөйләшмичә, Коръәни Кәримне үзең укыйсың, яки кемдер укый икән, син аны тыңлыйсың. Тыңлап шушы аятлардан үзеңә дәрес алырга тырышасың, гыйбрәт алырга тырышасың, дөньяви сүзләр сөйләшүеңне калдырасың. Раббыбыз Аллаһ Әгъраф сүрәсенең 204-нче аятында әйтте: "Ва иза кури'ал Кур'ану фастами'у лаху ва анситу ла'аллакум турхамун" диде. Әгәр дә Коръән укыла икән диде. Коръән укылган вакытта сез диде тыңлагыз аны ди. Аны тыңлагыз, сөйләшмәгез һәм шаяткисез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез ди. Шуңа күрә җәмәгать Коръәнне уку һәм аның белән тормышыңны алып бару, Коръәнгә хөрмәт, ихтирамлылык күрсәтү, ул безнең Раббыбызның менә шушы иң зур рәхмәтенә ирешүнең беренче сәбәбе. Икенче юлы, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүнең икенче юлы ул да булса намазларны торгызу. Көненә 5 вакыт фарыз намазны, нәфил намазларын, сөннәтләрен, шулай ук закат чыгару, закат түләү һәм Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә буйсынып яшәү. Һәр вакыт, һәр көндә мөселман кеше, иман иясе, әгәр дә ул Раббысының рәхмәтенә өметләнеп яши икән, ул көченнән килгәнчә үзенең Раббысына һәм ул җибәргән иң хәерле кеше булган сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу галейһи ва саллям итагать кылырга тиеш, буйсынырга тиеш, үзенең тормышын пәйгамбәребез саллаллаһу галейһи ва саллямның үрнәгендә алып барырга тиеш. Нур сүрәсенең 56-нчы аятында Раббыбыз әйтте: "Ва акимус салата ва атуз заката ва атигур расула ла'аллакум турхамун." Намазларыгызны торгызыгыз, закатларыгызны түләгез һәм илчегә, пәйгамбәребез Мөхәммәдкә саллаллаһу галейһи ва саллям итагатлы булыгыз, шаяткисез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез диде. Менә бу җәмәгать икенче юлы. Әгәр дә Аллаһның рәхмәтенә, бу дөньядагы һәм ахираттагы рәхмәтенә ирешергә телибез икән, иң беренче без инде шушы юлларны кулланып, иң беренче Коръәнне укып, аны хөрмәтләп яшәргә һәм икенчедән намазларыбызны торгызып, закатларыбызны түләп, әгәр дә синең мөмкинлегеңнән килә икән, һәм инде Аллаһның илчесенә итагатлы булып яшәү тиешле. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә ирешүнең өченче юлы ул да булса истигъфар кылу. Һәр көнне, һәр сәгатьтә кылган гунахларыбыз, хаталарыбыз, ялгышуларыбыз җыелып килә. Һәм менә шушы гунахларың өчен, шушы хаталарың өчен Раббың каршында дуга кылып, истигъфар кылып, шушы гунахларыңның кичерелүен сорау, ул сине Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирештерә. Раббыбыз Аллаһ Ан-Намл сүрәсендә, Кырмыска сүрәсенең 46-нчы аятында әйтә: "Лаула тастагфирун Аллаһ ла'аллакум турхамун" ди. Ни өчен сез ди Аллаһка истигъфар кылмыйсыз? Әгәр дә сез тәүбә итеп Раббыгызга ялварсагыз, гунахларымны кичер Раббым, синең каршында күпме хаталанам, күпме вакытымны заяга уздырам, кичер минем хаталарымны дип, гунахларыгыз өчен тәүбә итсәгез, шаяткисез Аллаһның рәхмәтендә булырсыз ди. Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез ди. Менә бу булды 3нче юлы. Мөхтәрәм кардәшләрем, инде 4нче юлы шушы Раббыбызның рәхмәтенә ирешер өчен кирәк булган, ул да булса тәкъвалык. Тәкъвалык, Аллаһ Раббыбызга якын булып яшәү, Аллаһ Раббыбызның әмерләренә буйсыну, тыйганнарыннан тыелу, һәр бер көнебезне Аллаһ Раббым миннән разый микән дип үткәрү, борчылу, шуның өчен йөрәгебезнең борчылуы һәм менә шушы кемдә кем инде тәкъвалык белән яшәсә, Аллаһ Тәгалә аны үзенең рәхмәтенә ирештерәчәк. Хуҗурат сүрәсенең 10-нчы аятында Раббыбыз әйтте: "Ваттакуллаха ла'аллакум турхамун" диде. Аллаһка тәкъва булыгыз, шушлай тәкъва булсагыз, сез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез диде. Һәм җәмәгать, менә бу Аллаһ Раббыбыз каршында тәкъва булып яшәү, ул аеруча мөһим.
һәр көнебездә, һәр вакыт без уйланырга тиеш. Никадәр безнең тәкъвалыгыбыз, никадәр без Раббыбызның рәхмәтенә өметләнеп яшәргә тырышабыз. Һәм менә шушы юлларны без кулланырга тиешлебез. Һәм җәмәгать, инде Аллаһ Раббыбызның шушы китабы да, шушы Коръәни Кәрим дә ул хидаятны күрсәтә, ул туры юлны күрсәтә тәкъвалыкта булган кешеләр өчен. Барыбыз да диярлек белгән Бакара сүрәсенең 2-нче аятында Алиф Лам Мим дип башлана 1-нче аят, 2-нче аятта Заликал китабу ла райба фиһи худал лил муттақин диде Раббыбыз әйтте. Бу китап, анда бер шик тә юк ди, анда бер нинди кимчелек тә юк, һәм бу хидаятны күрсәтә тәкъвалыкта булганнар өчен ди. Муттақиннар өчен, кем тәкъвалыкка омтылып яши, аңа Коръәни Кәрим хидаятны, туры юлны күрсәтә ди. Кемдә кем туры юлдан бара, кемдә кем шушы Раббыбызның хидаятында була, ул әлбәттә бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның рәхмәтенә ирешәчәк. Һәм ул кыямәт көнендә сөенәчәк, Раббыбызның рәхмәт күләгәсендә булып, җәннәт бакчаларына кереп, мәңгелек бәхеткә ирешәчәк. Кемдә кем хидаятта булып, Аллаһның рәхмәте белән хидаятта булып яшәсә, Аллаһ Раббыбыз аңа үзенең күркәм йөзен күреп сөенү бәхетен дә бирәчәк иншалла. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу юлларны кулланыйк, Коръәни Кәримне өйрәник, тырышыйк, үзебез генә түгел, гаиләбезгә дә, балаларыбызга да өйрәтик. Гөнаһларыбыз өчен истигъфар кылыйк, тәүбә сорыйк, Раббыбызга ялварыйк, кичер минем хаталарымны Раббым дип, аңардан сорыйк, намазларыбызга игътибар бирик. Әгәр дә күп кенә галимнәр әйтәләр, әгәр дә тормышыгызны төзәтергә теләсәгез, башлагыз намазларыгыздан ди. Хушуклык белән, ихласлык белән бирелеп, Раббыгыз каршында гыйбадәтләрегезне торгызыгыз дип безгә үгет насихатларын бирәләр. Һәм Аллаһның илчесенә итәгатьле булып яшик, аның сөннәтенә иярик, аның артыннан калышмаска тырышыйк, аның белән иншалла җәннәттә дә бергә булырга омтылыйк. Һәм инде тәкъвалыкта нык булырга тырышыйк. Тәкъвалык өстендә эшлик, үзебезне тәрбиялик җәмәгать. Ни кызганыч, бүгенге көндә без күп вакытыбызны, булай да инде мәшгуль булган вакытыбызны, чыннан да бүгенге көндә карасак, һәрберебез мәшгуль. Хәтта туганнарыбыз белән менә берничә ел элек, әйтик инде, безнең әби-бабаларыбыз шушы туганлык җепләрен саклап бер-берсенә кунакларга йөрешкәннәр. Бүгенге көндә ул әйберләр дә бездә юк. Безнең һәрберебезнең үз эшебез, үз мәнфәгатьләребез, үз мәшәкатьләребез, шуның белән без кайныйбыз, һәм өстәвенә әле шушы мәшәкатьләр янәшәсенә үзебезнең бик кыйммәтле булган, бик кадерле булган вакытыбызны кирәкмәгән буш әйберләргә дә сарыф итәбез. Җәмәгать, тырышырга кирәк, күбрәк тәүбә итәргә гөнаһларыбыз өчен, күбрәк Коръәни Кәрим белән тормышыбызны тәртипкә салырга тырышырга кирәк. Безнең көнебездә безнең сәгатьләребез үтә зәңгәр экраннар каршында, безнең сәгатьләребез үтә телефоннар каршында. Аллаһ сакласын, хәерле әйберләр генә карап түгел, кай вакыт яшьләр инде бигрәк тә әллә нинди форумнарга кирип китеп, әллә нинди фәтвәләр тыңлап, бер дә укымаган, бер дә гыйлем алмаган кешеләрдән төрле шушындый әйберләр өйрәнеп, башкаларга вәсвәсә кылалар, башкаларга фитнә тараталар. Һәм җәмәгать кайбер кардәшләренә шундый пычраклар аталар, шундый яман сүзләр белән яманлап язалар. Хәтта балалары булган әниләр дә шушы әйбердән имин түгел җәмәгать. Бу бит безнең бәла бүгенге көндә. Бүгенге көндә безнең балаларыбызга күз салсаң, аларның бу иң куркыныч бәлаләрдән берсе җәмәгать, аларга килгән. Аларның күпме вакытлары уза шушы әйбердә. Алар әтисенә, әнисенә әйтә, мин бу телефоннан Коръән өйрәнәм дип, ләкин әз генә вакыты булдымы, кирип китә, тегендә китә, монда китә, һәм Аллаһ сакласын, бик зур, бик куркыныч әйберләргә дә ирешергә мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә вакытның кадерен белергә безне чакыра. Безгә куша, вакытыгызның кадерен белегез дип. Без вакытыбызның кадерен белергә тиеш. Безнең күпме вакытыбыз китә тәүбә итәргә көненә. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 100 мәртәбә тәүбә итә иде көн сайын.
иртә белән, кич белән. Без шушы әйберне без авырсынабыз әйе. Әгәр дә безгә берәр кеше насихат итсә, 15 минут кына Коръән укы дип, без аны шундый авыр итеп кабул итәбез. Әмма сәгатьләр буе, 1 сәгать, 2 сәгать буе үзебез яраткан берәр интернет теге аралашуга кирип китсәк, ансын без яратабыз. Әмма җәмәгать Аллаһның рәхмәтенә ирешү өчен без тырышырга тиеш. Вакытыбызны Коръәни Кәрим белән үткәрергә, гөнаһларыбыз өчен тәүбә итеп үткәрергә, Аллаһ Раббыбызны күбрәк зикр итәргә, гыйлем алырга кирәк. Чөнки Суфиян ас-Саури хәзрәтләре рахимахулла әйтте, Аллаһның рәхмәтенә ирешә торган тагын бер юл диде, ул гыйлем алу диде. Аллаһ Тәгаләнең гыйлемен өйрәнү диде. Гыйлем өйрәнеп, кирәкмәгән җирләргә кирмичә, хак юлдан гына барырга тырышыйк. Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлилләh биргән безгә укыган хәзрәтләрне, укыган гыйлем әһелләрен, әлбәттә галимнәр дип бәлки күп кешегә әйтеп булмый, әмма ләкин аларның гыйлемнәреннән без кулланырга тиеш, файдаланырга тиеш. Аллаһ Раббым һәрберебезгә вакытларыбызны хәерле итеп үткәрергә насыйп кылсын. Аллаһ Раббыбыз кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен, үз рәхмәтенә ирешергә насыйплардан кылсын. Амин.